Хәерле көн, белемгә омтылучы малайлар һәм кызлар. Шаян ТВ эфирында акыл батыл тапшыруы. Әгәр дә сез минем сорауларыма җавап бирергә әзер икәнсез, экраннар янына якынрак килегез. Бүген бездә Фәнзил һәм Нияз исемле бик кызыксынучан ике егет үз белемен сынап карарга дип килде. Хәерле көн, егетләр. Хәерле көн. Инде үзегез белән таныштырып үтегез. Фәнзил, сүз сиңа. Минем исемем Фәнзил, миңа 13 яшь. Мин Теләше мәктәбендә укыйм. Футбол белән шөгыльләнәм. Буш вакытта рәсемнәр ясарга яратам. Минем мәктәптә иң яраткан фәннәр инглиз теле һәм алгебра. Димәк, син телләрне дә яратасың, шулай математиканы да яратасың. Ничек шулай ике өлкәнне дә егелкә белән кызыксынып була? Алар миңа бик җиңел биреләләр. Ярар, бүген дә сорауларыбыз сиңа җиңел булыр дип өметләнеп калабыз һәм сине көндәшең белән танышабыз. Нияз. Шәмс. Минем исемем Нияз, мин 7-нче класста укыйм, миңа 13 яшь. Шөгыльләнәм футбол белән һәм яратам алгебра һәм геометрияны. Сезнең белән якыннан таныштык. Уенда хәрәмләшмәскә, минем сорауларыма дөрес итеп җавап бирергә. Сез әзер булсагыз, без уенны башлыйбыз. Киттек. Акыл батыл тапшыруының беренче турын башлыйбыз. Фәнзил һәм Нияз, сез минем сорауларыма җавап бирергә әзерме? Кагыйдәләр белән таныштырам. Беренче турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгыраячак. Һәр сорауга җавап вариантлары бирелгән. Сорауга җавапны сез үзегез үк бәялисез, 0-дан алып 10-га кадәр. Әгәр инде сезнең җавабыгыз дөрес икән, бал катнашучы исәбенә була. Әгәр юк икән, бал гомуми исәптән алына. Әгәр дә сез әзер булсагыз, беренче сорауны укыйм. Телдәге барлык сүзләр җыелмасы ничек атала? Бу инде безнең татар теле темасына кагылышлы. Нияз, син бу сорауга беренче булып җавап бирәсең, ничә бал белән бәялисең? 5 бал белән. 5 бал куя Нияз. Фәнзил безнең ничә бал куя? Мин дә 5 бал куям. 5 бал. Ярый, җавапларыгызны кабул иттем, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Сингармонизм, морфология, лексика, фонетика, орфоэпия, лексикология. Телдәге барлык сүзләр җыелмасы ничек атала? Нияз, син җавап бирергә әзерме? Минем уйлавымда телдәге барлык сүзләр җыелмасы лексика. Лексика дип атала дип уйлый Нияз. Фәнзил ничек уйлый? Мин уйлыйм, бәлки лексика, әле лексикология. Ләкин берсен сөйләргә кирәк, бер җавап варианты гына булырга тиеш. Мин лексика дип уйлыйм. Син дә лексика вариантын сөйлисең һәм сез бик дөрес җавап бирдегез. 5 бал икегезгә дә афәрин. Бу сорау сезгә бераз кыенрак булып тоела кызсам. Киләсе соравыбыз безнең биологиядан булыр. Биология белән сез ничек? Уртача. Уртача. Ярар. Әйдәгез хәзер сорауга җавап биреп карыйк инде. Тере организмнарның органик матдәләре белән тукланучы бактериялар ничек атала? Бу сорауга инде беренче булып Фәнзил җавап бирә, шуңа күрә ничә бал белән бәялисең? 6 бал. 6 бал куя безнең Фәнзил, ә Нияз? Мин дә 6 бал куям. Син дә 6 бал куйдылар, егетләр. Мин җавап вариантларын тәкъдим итәм. Сапротрофлар, цианобактериялар, паразитлар, черетү бактериялары, туфрак бактериялары, авыру кузгатучы бактериялар. Паразитлар. Алар ношалар. Нәрсә ношалар? Эштән хонарын эшләр яки органнарына начарлар. Зыян китерәләр инде. Димәк, синең җавап вариантың? Паразитлар. Паразитлар дип уйлыйсың син, Нияз? Мин Фәнзил белән килешәм, паразитлар дип уйлыйм. Аңа шикелле. Син дә паразитлар дип уйлыйсың. Бик дөрес җавап бирдегез, егетләр. Чыннан да паразитлар органик матдәләр белән тукланучы бактериялар. Хәзер инде әйдәгез 3нче соравыбызга күчик. Җир йөзендәге иң зур күл дип атала безнең дип яңгырый безнең бу соравыбыз. Сез җавап бирергә әзерме? Бу сорауга беренче булып Нияз җавап бирер. Ничә бал белән бәялисең сорауга җавапны? 10 бал куясың. Ярый. Фәнзил? Мин дә Нияз шикелле 10 бал куям. Мин сезне игътибарлы булырга киңәш итәм сезгә. Җир йөзендәге иң зур күл. Байкал, Ладога, Каспий, Онега, Чад, Балхаш. Бу күлләрнең кайсысы иң зуры? Мин уйлыйм, иң зур
Күл, ол Каспий. Каспий деп ойлайсың. Ярый, сенің жауабыңны қабыл етеміз біз. Мен Данияз белән килешәм. Минем җавабым Каспий. Каспий ең зор көл деп ойлайсыз, һәм сіз бик дұрыс сөйлейсіз. Мен сіздің Байкал деген вариантны сайларсыз деп ойлаған едім. Ләкин ол біздің ең тирән көл, а Каспий ең зор көл. Бик дұрыс, егетләр. Беренче турга йомгак ясыйбыз. Сезнең әлегә тигезлек, инде киләсе турларда бу тигезлек үзгәрерме, яки үзгәрмәсме, без аны соңрак белербез. Уеныбызның икенче турына ягыплыйбыз. Егетләр, Фәнзил, Нияз, без тапшыруыбызның икенче турына күчәбез. Бу безнең тәртип төзү дип аталган бу уен, бу турыбыз. Моңарчы сезнең тапшыруны караганыгыз бар идеме? Әйе. Әйе, сорауларга җавап биреп караганыгыз булды инде. Әйе. Ничек соң үзегезнең җавапларыгызны бәяләп карадыгызмы? Әйе. Кашандыр яхшы, кашандыр начар. Уртача инде. Менә нинди темалар сезгә авыррак бирелде? Күбрәк биология. Әйе, биология. Мен сезне сөендерә алам. Бүген безнең икенче турыбыз биология белән бәйле түгел, ә математика белән. Биремебез булай яңгырый. Саннарны кими бару тәртибендә төзергә кирәк сезгә. Инде бу биремне беренче булып Фәнзил башкарачак. Шуңа күрә синнән сорыйм, ничә бал куясың? 10. Югары бал куйды безнең Фәнзил, ә Нияз? Мен дә шулай 10 бал куям. Бик дөрес эшлисез, чөнки сорау миңа калса бик җиңел. Димәк, 5406, 951, 33, 1620, 12777 һәм 10. Менә сезгә җавап вариантлары. Сезгә хәзер аларны кими бару тәртибендә төзергә кирәк. Фәнзил, иң башта синнән сорыйбыз. 12777, 5406, 1620, 951, 33, 10. Ярый, җавабың дөресме, юкмы, хәзер белербез. Нияз ничә булыр икән? Беренчесе 12777, 5406, 1620, 951, 33, 10. Җавапларыгыз без һәр берегезгә дә 10 бал. Укуда өлгерешегез ничек? Яхшы. Яхшы, 4-кә 5-кә. Икелле алмыйсыз бердә. Юк. Юк, булмый. Ярар. Менә мәктәптә тырышып, яхшы билгеләргә уку өчен нишләргә кирәк? Үзеңнән нинди сыйфатлар булдырырга кирәк? Бик тырышырга кирәк. Яхшылап укырга һәм Ишәр укытучыны эшләргә. дәрестә тыңларга кирәк. Ишләрне эшләргә диде менә Нияз, син ишләр вакытында эшлисеңме? Әйе. Менә 5-ле аларга кирәк дип уйлап калам да мен. И дәрес ишан хәзерләй башлыйм. Һәм син килеп чыга инде. Әйе. Ярый. Бер-берегездән күчерү дигән әйбер бармы сезнең сыйныфта? Юк. Юк. Без бөтенебез дә бөтен әйберне яхшы беләбез. Икенче турга йомгак ясап, бөтә тагын тигезлек. Бәлки хакыйкатьне өченче тур үзгәртер. Соңрак белербез, өченче турга аяк атлыйбыз. Фәнзил һәм Нияз безнең әлегә тип-тигез баралар. Менә өченче тур бездә нинди үзгәрешләр кертер? Әйдәгез әле өченче тур безне башлап карыйк. Бу турыбыз безнең артык җавап дип атала. Шуңа күрә бу юлы сез артык җавап вариантын сайларга тиеш буласыз. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Килештекме? Әйдәгез әле беренче соравыбыз безнең математика өлкәсеннән булыр. Булай яңгырый. Мәйдан үлчәү берәмлекләре. Бу инде сорауга беренче булып Нияз җавап бирәчәк. Нияз ничә бал белән бәялисең? 10 бал. Шулай 10 бал куя Нияз. Яхшы кабул иттек. Фәнзил, Мин дә 10 бал куям. 10 бал куябыз. Димәк, без мәйдан үлчәү берәмлекләре исемлеген атыйбыз хәзер сезгә. Квадрат сантиметр, гектар, квадрат метр, ар, дециметр, квадрат километр. Дециметр. Фәнзил ничек уйлый? Мин ар дип уйлыйм. Сиңчә ар мәйдан үлчәү берәмлеге түгел. Әйе. Яхшы, кабул иттек һәр икегезнең дә җавапларын.
Нияз дұрыс жауап берді, шуңа көре. Фәнзел қызғанышқа қарсы сені 10 балын алырға мәжбүр қыламыз. Әкел сен борчылма, әлі келесі турлар бар, һәм сұрауларыбыз көп әлі, бәлки сені көп жетерсің. Қазір айдагыз екінші сұрауға көшейік. Йылдызлы белгілері деп яңғырıyor. Йылдызнама турында енді бұл демек. Фәнзел, сен йылдызнама бойынша кім? Шаян. Шаян екен сен, ярый. Әнеше бал қояш Шаян? 10. 10 бал, ярыр. Әнияз сен? 10 бал. Сен де 10 бал қоясың. Сен йылдызнама бойынша кім? Қыз. Яра, аңладық. Жауап вариантларын тәқдим етем. Қошқар, қысла, қыз, арыслан, мүгіз бұрын, үгіз бұзау. Фәнзел, сен жауап беруге әзірме? Мен мүгіз бұрын деп ойлаймын. Мүгіз бұрын йылдызда белгілеріне кірмеді сен. Әйе. Қоя кіресің? Хайвандарға. Ярар, Нияз, сен неше көресің? Мүгіз бұрын деп ойлаймын. Не үшін мүгіз бұрын? Но башқалары йылдызлықтан. Йылдызнамада бар демек. Шынлап та, хәтта арыслан деген йылдызлық бар біздің. Мен мәселен арыслан йылдызлық астында тұрған. Бір жауап бересіңіздер, онар бал екігізге де. Девам етеміз. Үшінші сұрауымыз. Зат алмашлықлары. Бұшылайық татар тілінен. Татар тілінен сұрауларға сіздер жауап беріп бардыңыз мұңаршым. Жауап вариантларын тәқдим еткенше, Нияз сұрайым, неше бал білен бәйелесің? 10 бал. Шулайық 10 бал қоя. Мен тоже 10 бал қоямын. Да 10 бал қоясың. Ярар, қабыл еттім. Максимал бал ойнатамыз. Демем, зат алмашлықлары. Мен, сен, кім, ол, біз, сіз. Нияз, сен жауап беруге әзірме? Әйе. Тыңдаймыз. Кім? Деп ойлаймын. Кім деген зат алмашлығы жоқ. Сеніңше. Әйе. Ол нәрсе екен? Сұрау. Сұрау. Бәлки мен сенен сен деп сұрасам, онда сұрау бола бетінде. Но башқалары зат алмашлықтары болғаш шолай деп ойлаймын. Сұрау да бетін. Ярар, қабыл еттім жауабыңны. Фәнзила, сен? Мен де кім деп ойлаймын. Сен де кім деп ойлайсың? Егітлер, әфәрин, бұл сұрауға дұрыс жауап бердіңіз. Енді үшінші турға емлақ ясайбыз. Біздің хәл еткеш 4-ші тур күті. Нияз, біз ең бірінші 4-ші турны сенің біле ойнарға болдық. Шынке сен біздің әліге олда барасың. 4-ші тур біздің 2-2 ойнау деп аталам. Менен сеңа тезгіні сұрау яңырайшақ, сен тезгіні жауап берге тиіш боласың, ен? Әйе. Ойлап тұрға вақыт жоқ. Сен әзір ме? Әйе. Кеттік. Үш пішмақның пішмақлары суммасы нешеге тегіз? 180. Дұрыс. Астра шешегінің татаршасы? Білмеймін. Ашқары. Йылдызнамада қыздансың, нәрсе келе? Білмеймін. Өзіңнің йылдызнамаңнан соң нәрсе келе білмейсің мұны? Қыздан соң дәш білмеймін. Ярар. Өлшау бұлауы. 28-ден 6-ны алғаш неше бұла? 28-ден 6, 22. Дұрыс. Гольфстрим нәрсе ол? Бір. Урам. Ағым. Ағам. Ағым. Атамасы ол жоқ. Мотор сөзінің антонимы? Емсіз. Дұрыс. Қайын менде ағаш? Төнші атала, но... Минус. Қайсы ел фасылына ефрақлар қиыла? Көз. Бішке белі күлті қайрықлы ненде жәнлік бұл? Түлкі. Дұрыс. Мен, сен, ол, бұлар нәрсе? Зат алмашлықтары. Алмашлық. Дұрыс. Сен біздің 6 сұрауға дұрыс жауап бердің. Біз сені тәбіреклейміз. Фәнзил, сен біздің оқырға бек яратасың болайын шылай бет. Әйе. Футбол білен шығырленесің, өзің инглиз тілін үйренесің, математиканы үйренесің. Бек қызықсын үшер ақырсың десен, біздің 4-ші турыбыз түрлі өлкәдегі сұрауларын өз ішіне алған. Ол мен сеңа бұлар қиынлық тудырмас деп ойлаймын. Менен сеңа 10 сұрау, сенен жауап. Ема, сөйлештік ме? Әйе. Білмейсің екені олға таба деп айтасың, неке білмейм деп, ема? Ярар. Әзір месің? Әйе. Кеттік, бірінші сұрақ. Тура пышмақ неше градусқа тегіз? 90. Дұрыс. Тюльпан шешегінің татаршасы? Тюльпан. Yok, lale bulavı.
Йолдызнамәдә арысланнан соң нәрсә килә? Белмим. Кыз йолдызлыгы килә. 33-тән 4-не алгач ничә була? 33 минус 4. 29. Дөрес. Сахара нәрсә ул? Шүл. Дөрес. Якты сүзенең антонимы. Караңгы. Шыршы нинди агач? Ылыслы. Кайсы ел фасылында буран була? Кыш көне. Дөрес. Бер йомгакта 1000 энә, сиңа тими, син тимә. Бу табышмак нинди җанлык бу? Бер йомгакта 1000 энә, сиңа тими. Керпе. Дөрес. 1, 2, 3 булар. Соннар. Дөрес. Син 8 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин, бик яхшы нәтиҗә бу. Фәнзин белән Нияз да үзләренең бик кызыксынучан малайлар икәнлеген исбатладылар. Егетләр, мин сезгә киләчәктә дә уңышлар телим. Киләчәктә сезнең белән тагын бер очрашып, уйнарга насыйп булсын диде. Үзегезгә уйын ошадымы? Әйе, бик ошады. Сау булыгыз, бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз. Sağ olun. Миңа икенче һәм өченче тур ошады. Бу акыл батыл да бик кызык булды. Тагын киләсе минемда килә. Миңа бу уен бик ошады. Ләкин бер сорауда гына дөрес әйтмәдем. Минем ул сорауга кәефем төшмәде. Һаман да укыячакмын. Уеныбыз тәмам. Кызганыч, Нияз да Фәнзил дә лидерлар сафына эләкми. Турнир таблицасы үзгәрешсез кала. Киләсе батлда үзгәрешләр булыр әле дип өметләнеп калабыз.